Без мәктәптә укыганда Тукайны ниндидер бер дөньяда яшәмәгән кеше шикелле итеп кабул итәдер идек. Ниндидер һәйкәл, гомердә дә шуңа күрә ниндидер кызыклык та уята алмыйлар бик. Ниндидер теге кеше булмаган, ниндидер зат турында сөйлиләр дә, аның теге әйе, бөек шәхес, менә әйе, гомердә дә аңа ирешә алмассың шикелле тоеладыр, гомердә дә аны аңлый алмассың шикелле тоеладыр, безнең башыбызга сыймаслык ниндидер зат шикелле иттереп өйрәтәләр инде, теге, хәтта күңелсез дә булып китәдер. Шуңа күрә кеше буларак беләсе киләдер, менә аның гомумән тормыш юлы, кичерешләрен, авырлыкларын, шатлыкларын күбрәк беләсе киләдер. Миңа инде үземә иң кызыгы, мин һәрвакытта уйлыйм, менә Тукай үзе генә бүлмәсендә калганда нинди уй кичерешләр кичерә микән, нинди халәттә микән ул дип. Ничектер менә шулай күзәтеп торасы киләдер беркайдан, карап торып Тукай артыннан, чөнки без иптәшләребез арасында бер төрле, эш урынында бер төрле, үзебез генә калганда бер төрле, шулай бит? Алга ачып торасы. Һәрвакыт төрле булган дип әйтәсе килә. Аның төрле вакытлары булган, төшенкелеккә бирелгән вакытлары. Һәрбер адәм баласыныкы шикелле, шулай бит? Төшенкелеккә бирелгән вакытлары, бик шатлыклы вакытларында, куанычлы хәбәрләре, ниләр булганда, ниндидер эшләре булганда, гамәле бертуктаусыз сөйләшеп китә торган булган, күп сөйләшеп тә утыра торган булган, туктатып булмыйдыр дип сөйлиләр кайбер замандашлары. Бөтенләй сүзсез кала торган вакытлары була, сөйләшмичә йөри торган вакытлары. Ул теге эчке дөньясын бик шундук ачып бирә торган кеше булмаган. Ләкин менә әзрәк кем белән дә булса якынлашкач, ул инде теге үзе иткәч, берәрсенә инде теге ышана башлагач, ул бөтен эчке дөньясы, бөтен серләрен ача торган булган, сөйләшеп китә торган булган. Зарланган вакытлары да бар, менә Фатих Әмирханның да истәлекләрендә бар. Миңа бик авыр соңгы вакытларда яза да алмыйм, бүлмәмдә теләсә кемнәр җыелып ята, тынгысызлык монда, иҗат та итә алмыйм дип, шулай иттереп аның сәламәтлегем дә юк дип, зарланып йөри торган вакытлары да булган. Шул сурәтне күрдем дә, бәләкәй вакытта бик тәэсирләнгән идек. Шушы сурәткә минем ике кизәк апам да бар. Карап куйдылар да, бу баланың туйганчы ашаганы да юк бит инде. Шунда ук шул китапта үлемтек битлеген күрдем мин аның. Шуннан соң сөйләшүләр китте. Гомумән, минем теге сәнгать юлыннан китү әти белән бәйле. Әти ул теге үзенең специальносте буенча рус теле укытучысы, рус әдәбияты укытучысы, ләкин ул безнең мәктәптә гомер буе татар теле укытты, татар әдәбияты укытты. Һәм әтидән башланды, әти бик сәнгатькә якын кеше иде, ул язучыларны, шул бөтен артистларны беләдер, рәссамнарны, композиторларны, үзе дә шигырьләр язадыр, рәсемнәр ясыйдыр, үзе дә яшь вакыт